Минем әле язасы әсәрләрем бик күп. Мин бүген шулар турында уйлыйм. Язарга планнар корып, иҗат ялкыны белән әле 1 ел элек кенә янып йөргән Разил абый бүген вакыйлыкка күчте. Яраткан халкына йөзләгән шигъри, күләмле хикәяләре, әсәрләрен, мәкаләләрен калдырып китте. Разил абый иҗат иткән җырлар татар сәнгатенең иң матур үрнәкләре булып тора. Зинһар өчен хөрмәт эшләремә бер алманы бишкә бүләйек. Мин Казанда сине эзләп таптым. Нигә әни, нигә картаясың һәм башка әсәрләрен бүген җырчылар яратып башкара. Зинһар өчен хөрмәт эшләремә мин бит сине күптән оныттым. Разил абый иҗаты драматургия белән дә бәйле. Әйдә барыйк, кызлар, карыйк. И машина җитте минем башыма. Куркыныч уен кебек пьесаларында ул мәңгелек тема, кешелекнең әхлакый кыйммәтләрен үзәккә куя. Безнең шәп тормышыбыз була. Разил Вәлиев татар милләтенең данлыклы улы булып тарихта калачак. Узган гасырның 90нчы елларында сәясәткә килеп, 2019 елга кадәр Татарстан Дәүләт Советы депутаты була ул. Фән, мәгариф, мәдәният һәм милли мәсьәләләр буенча даими комиссияне җитәкләде. Чыгышларында да милли мәсьәләләрне, халкыбызны борчыган проблемаларны күтәрде. Халыклар белән халыклар бер гаилә булып яшәгәндә, сияси мәсьәләләрдә, тарихи үпкәләр дә онытылыр, алар да әкренләп хәл ителер, дөньяларда имин булыр иде. Яшәү җиңел буламы икән ул? Әгәр дә син бу дөньяга әйләнә тирәдәге вакыйгаларга, гаиләңдәге, дусларың тирәсендә, яисә яшәгән урыныңдагы, районыңдагы, республикадагы, шәһәреңдәге вакыйгаларга битараф буласың икән дөньядагы вакыйгаларга. Ул вакытта бәлки җиңелдер. Иҗат кешесе әлегә дә баягы инде ул бер кайчан да битараф була алмый. Мин бер нәрсәгә дә битараф булмадым. Әгәр дә мин иртән күзем ачылып дөньяга карыйм икән, телевизор карыйммы, радио тыңлыйммы, китап укыйммы, газета, журнал укыйммы, яисә кешеләр белән очрашаммы, мин бер нәрсәгә дә битараф, булсан ярамаган шул дип карамадым. Разил абый Вәлиев безнең телеканалның якын дусты иде. Ул алып барган бер алманы бишкә бүләек тапшыруы телевидениеның алтын фондын тәшкил итә. Соңгы елларда күп тапшыруларда кунак, төпле фикерле белгеч буларак катнашты. Шаян ТВның татар сүзе халыкара нәфис сүз бәйгесендә, балачак җыры конкурсында жюри әгъзасы булды. Безгә төпле һәм акыллы киңәшләре белән һәр даим ярдәм итеп торды. Шаян ТВ ачылды. Бу нәрсә безгә бик файдалы булды. Бигрәк тә балаларга, яшь буынга, педагогларга, ата-аналарга, менә бу яктан караганда алга китеш бар. Разил Вәлиевнең Татарстанда гына түгел, чит илләрдә дә беләләре. Аның исеме данлыклы «Кем ул кем» энциклопедиясендә планетаның атаклы шәхесләре янәшәсендә тора. Хаксызлыкны күреп ярсыймын мин, матурлыкны күреп тезләнәм. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса үзем үзгәрәм дип язган ул. Аклык эзләп гомер иткәнгәме, ап-ак булды чигә чәчләрем. Шатлыгымны җилгә сибеп йөрдем, тик кайгымны җиргә чәчмәдем. Моннан ары күзне күккә төбәп, буш хыяллар белән йөрмәмен. Минем бәхет тик минеке булыр. Туктамасын гына йөрәгем. Дөньядан бары тик матурлык эзләгән һәм үзе дә матурлык бүләк итеп калдырган Разил абый Вәлиев белән иртәгә сәгать 10-да Камал театрында хушлашачаклар. Гөлназ Гыйниятова, Яңа гасыр каналы.